Безнең менә шушы сөекле тамашачыларыбыз утыра торган зал, безнең шу матур сәхнәбез, ул филармониянең концертлар залы. Филармония ул борынгыдан килгән иҗади оешма, аның зур-зур традициялары бар иде. Заманында лекторийлар бар иде. Лекторий дигән нәрсә? Бер алып баручы, бер җырчы, бер баянчыны bir машинага утырталар да, районга чыгарып җибәрәләр. Бөтен районнарны җырып чыгалар. Һәм менә шул вакытта алып баручы дигән ул матур, сәнгатьле сүз остасы дигән кешеләр җитми торган иде. Һәм шул вакытта чыгыш ясаган артистларыбыз бүген дә безнең сәхнәдә эстраданы тота. Безнең софта, шулай дип әйтергә кирәк. Һәм инде әлбәттә алдагы безнең артистыбыз ул дөрестән дә безнең шул кадәр матур, нәфис сүз остасын җиткерүче тамашачыларга. Һәм инде озак еллар дөрестән дә филармониядә эшләгән. Һәм алай гына түгел, үзенең иҗат юлын әле ул безнең бик танылган җырчыларыбыз белән башлап җибәргән. Рус мәктәбен бетерсә дә, бик матур иттереп, матур сәнгатьне нәфис сүзне тамашачыларга җиткерә белгән артистыбызны сезнең каршыгызга чакырабыз. Каршы алыгыз Татарстанның атказанган артисты Розалия Закиева. Бик яратып сезне. Рәхмәт, бик матур каршы алдыгыз. Минем бик яратып сөйли торган әсәрләрем ул Мөхәммәд абый Мәгъдиев әсәрләре. Сез укыгансыз бар, ишеткәнегез бар. Менә мин бу концертка әзерләнгәндә уйлап куйдым. Күптәннән укыдым микән мин Мөхәммәд абыйның без 41 ел балалар поездына нәкъ 20 ел элек булган. Мөхәммәд абый Мәгъдиев без 41 ел балалары поездының үзек 14-15 яшьлек яшүсмерләр ачлы-туклы, чабаталы Арча педучилищесында белем алалар. Ата Кара Тараканның кан әйләнеше. Әркәше Бирмәков рус малае. Аның ширкә кушкан исеме Аркадий булгандыр инде. Ләкин туганнан бирле татар авылында яшәгәнлектән ул әркәшегә әйләнгән дә беткән. Хәер, башка яктан да ул нәкъ безнең кебек. Русча бер авыз сүз белми, чөнки әтиянисе дә гомер буе татар авылында яшәгәнлектән гел татарча гына сөйләшәләр. Киеме дә татарча, өстендә брезент тышлы бишмәт, аягында кызыл буяулары чыккан алтанлы манган итек, бар булган аермасы фамилиясендә һәм сукыйнганда гына күренә. Рус теле дәресендә без инде ия белән хәбәр табу кебек эш пошыргыч эшләр булыр дип тора идек, бөтенләй башкача булып чыкты. Сез, диде укытучы Мәскәү мишәре, колхозчы крестьян малайлары. Менә шуның өчен мин сезгә бүген яздырачак сүзләрнең күбесен руслар үзләре дә белми. Менә сезнең кара туры буламы? Безнең өчен бу сорау да түгел. Кара туры дип кычкырабыз. Сары ат була, кызыл ат, кызыл туры. Менә шуларны хәзер русча әйтегез. Без тынып калдык. Мөрәле малай Әлтәфи миңа борылып пышылдап кына булай диде. Юканда малай. Монда укытучылар түгел, ат пешүчеләр әзерлиләр икән. Ләкин мин аңа җавап бирергә өлгермәдем, укытучы безне яңа сораулар белән күмде. Бәкәл эчендәге ялы ничек булыр? Бәкәл өстендәге ялы ничек булыр? Менә монысын руслардан да бик сирәк кеше белә. Әркәше әнә шул дәрестә танылды. Ул бер-ике сорауга дөрес җавап бирә алды. Укытучы аны мактап, май чүлмәгенең тышыннан билгеле диде. Рус теле дәресендә дәрәҗәсе күтәрелеп киткән Әркәше бер көн эчендә 2 фәннән харап булды. Берсе рәсем дәресендә. Рәсем укытучысы
безнең нәрсәгә сәләтле икәнлегене белер өчен өстәл өстенә тумбочка утыртып куйды да, шуны кәгазьгә төшерергә кушты. Я Хода, кемнәрдән нәрсәләр генә чыкмады. Ирекле рәсем дисен иде ичмасам. Менә авыл мәктәбендә безгә укытучылар шулай дип кенә әйтәләр иде. Кем куян, кем әтәч, кем яфрак ясый иде. Укытучы безнең теләкне белгәндәй, ирекле рәсем ясарга кушты. Әркәше әнә шул ирекле рәсем белән харап булды. Дәрес бара. Һәркем кыштыр-кыштыр нәрсәдер эшли, артка борыла, елмая, мышкылдый. Кемдер ясаган рәсемнәрен резинка белән фыжылдатып бозалар. Икенчеләре сугышка кадәр алган буяу карандашының ышын тел ышына тидерә буйлар, укытучы парталар арасында йөри. Аның киемнәре иске. Ләкин бик бәхтә. Һәр дәрескә муенына кара лентадан ясалган күбәләк куеп керә. Шабаталы малайлар булсак та, һәр кайсыбызга сез дип сөйләшә. Әлтәфи берничә тапкыр саташып, үзе турында без дип җавап бирде. Без аңа ияләшкәнмени соң инде. Укытучы һәркемгә ниндидер киңәш бирә, җылы сүз әйтә, кинәт укытучыны ышкылык тотты. Карасак, аның кулында әркәш дәфтәре. Рәсем укытучысының куллары дерелди. Икегә бүленгән мыегының очлары берсе аска төшә, икенчесе өскә күтәрелә сыман тоелды. Сез нәрсә эшлисез? Бу нинди натурализм? Сезгә ничек оят түгел? Совет мәктәбе эчендә сез нәрсә эшлисез? Карт кыштыр атлап өстәл янына китте. Калтыранган куллары белән әркәшегә журналда икеле куйды. Аннары рәсем дәфтәренең битен җыртып алды да мич артындагы утыннар арасына ыргытты. Натуралист әркәше кып-кызыл булып түбән карап утырды. Ахырдан гына билгеле булды. Ул айгыр рәсемен ясаганда бераз шамасын югалтып җибәргән. Рәсем дәресендәге вакыйгадан айнып та җитмәдек. Зоология дәресендә тагын әркәшене бастырып куйдылар. Зоологияны укытучылар җитмәгәнлектәндер инде. Безгә мәктәпнең завхозы укыта иде. Ул кер алдыннан гына әркәш сөйләнеп утырган иде. Мин үзем бер нәрсә дә белмим, нәрсә сөйләрмен инде. Ул шулай дип кенә әйтеп бетерде. Узган дәрестә, диде жуан корсаклы завхоз урыныннан торып, без ата кара тараканның кан әйләнешен өйрәндек. Ул авызын зур итеп ачып бер иснәде, ахырында бераз үкереп авызын япты. Пирмаков, диде ул журналга карамыйча гына. Һәм шуннан соң куйнына кереп озак кына актарынды да чинаяк зурлыгындагы сәгатен тартып чыгарган булды. Әлтәфи артка борылып елмаеп куйды. Узган төн йокалдынан гына Әлтәфи сөйләнеп яткан иде. Имеш, зоология укытучысына курчаңгы йыккан. Шуңа күрә дәрес вакытында сәгатен караган булып бер кашынып ала икән. Мәйет тә мәйет, әркәше дә мәйет. Ябык муенына утырткан, бераз шакмакка ошаган башын бик нык иеп акрын гына торып басты. 7нче класстан килгән гадәт буенча ачык китабын алдагы иптәшенең аркасына сөяп куйды да сөйләмәкче булды. Ләкин җөмләнең беренчесен һич кенә дә җырып чыга алмады. Ата кара тараканның кан әйләнеше, я ди укытучы, сәгатен куйнына сала-сала, я шуннан әркәшенең каушаудан борыны тыгылды. Тататакатыга
тақатыға язалар да соң китап авторлары да, аш калгырлары. Тақаты гаят әркәш өчен капкан булып чыкты. Ул күпме генә тыпыршынмасын, уланнан ышкына алмады. Зоология укытучысы авызын зур итеп тагын бер иснәде дә әркәшегә икеле куйды. Син, понимаешь, оятсыз рәвештә икеле аласың. Менә мин синең ипи карточкаңны тотырып калдыртыйм әле. Булгалтырга итеп. Ата кара тараканның кан әйләнешен белмәгән кие кая бармакчы буласың син? Но бу ата кара тараканны кансыз гына яшәсә булмаган мисың аңа. Сезнең алкышлар Рузалия Загиева, нәфис сүз остасы, танылган нәфис сүз остасы.